Assalamu alaykum. O'zbek qardoshlarimiz, mana menga kommentariylarda yozganlar. Birsi yozgan: "Obi, tatarcha ayt, biz o'zbeklar anglaymiz, tushunamiz" degan. Shunga ko'ra men mana bu narsa deymanlar, pilotniy proyekt chiqarasim kela, o'zbek qardoshlarimizga bog'ishlab ayrim tatar tilinda, chunki men endi o'zbek qishlog'ida bir oydan ortiq tursam-da, bola shaqda ana qaramasdan qizg'anchiqqa qarshi tik g'aylada siylashib tatarcha o'zbeklar bilan big os aralashdim, aralashsam da biz urushcha siylashdik anda kishlakda shultiga trayurni degan tug'an ma tatar masalan ayi anda bizning ovulga kelganda da hatto ul bizning ovuldagi yigitlar an biz suvga boradirik, suv kirarga shunda ul urushcha siylagan men esimda. Salox degan ul da o'zbek malayi tatarcha demaydim, o'zbekcha siylamaydi o'rus tilinda. Ul vaqtda ayi masalan stadionda o'qituvchi trenermi muallim muallim dilar alar muallim ul urusha aytadiri urus bo'ldimi narsa aytasim kela. Agarda men masalan butun tatar tilin boyligin qo'llansam bizda bir masalan so'zdan turmay 3-4-5 so'z masalan ipi ikmak kumash turli turli non shu borisida bor. Masalan men hatto so'zlikka kirsam mana munda Tataristonda boytaq deb qo'llanalar so'zni, bizda Orenbur tatarlarinda qo'llanmaylar, qo'llanganlarin boytaq degan so'zni eshitmadim. Endi men Qozog'istonni gimnna qarasam boytaq keng boytaq jerim bor degan. Men aytam qozoq tilinda bor ekan, jamoat tillarimiz bir, tillarimiz yaqin. Kimdir ayta tatar ul turklardan tugil alla narsa shili anov munov narsa imish mimish deb aytalar. Mana bizning tilda har narsani ol, bir narsani 4-5 ismi bor anin hatto. Ul hozir tik mana xoliq yorli yorli maddiy yoqdan tugil, maddiy finans yoqdan yorli tugil, ammo ul ruhiy yoqdan bilim yog'indan yorli xayrshi. Chunki odam bolasi bir kishi masalan tatar orasida tilni tilinda siylab bir so'zni bilsa, nindi bir so'z masalan ipi boshqa ikmakda kumashda narsa indanda shu nonmi narsa turli u bilmasa tik shu ipigina deb masalan og'ash deb bir so'zgina bilsa tog'i narsa ani tatar tilin bila deb o'ylaylar. Menimcha durust tugil, chunki tatar tili biluvchi bilgichni shunda otarga bo'la bilgich deb. Agarda u masalan 4-5 so'z qo'llansa, 4-5 so'z mana biz o'rus tilinda ko'p so'zlarni bilamiz. Men obtirab ilik maktab tamomlagach universitetda o'qiganda agarda men qaysi so'zlarni ishratsam bu qaydan o'rus tilidan kirgan so'zlar deb obtirab masxara bo'lib qozoq ayta masxara bo'lib turam. Avul so'ngidan bila onglim tatar tilidan chiqqan endi o'rus tilini biz ani mana hatto men o'ylaym endi tatar tilida tilini e'tibor etib turmasa-da masalan
машина килмейме мине. Але инглиз тилинен, хатта гость деген орыс тилинен, ул инглиз тилинен икен, интерес деген орыс тилинен. Бизге алман тилинде интересант деп айталар, тагы нәрсе, тагы нәрсе. Бу да татар тилинде мин элек бурынгы заман татарлар даруга деген юлны даруга дигәннәр. Ә мин уйладым, бу әллә урысның дорогының сүзен үзгәртеп алганнармы? Үзгәртеп даруганы дорога, дороганы даруга дип. Ә инде хәзер уйлап торам, бәлки ул безнең төрки сүзедер даруга дигән. Аны дорога дип алар үзенчә. Менә бездә Алабуга шәһәре, татарча Алабуга кичкенә машиналар җитештерәләр анда, ясыйлар. Аны Елабуга дип атыйлар. Ә сез, мәсәлән, беләсезме? Бик шундый популяр бар тапшыру чыкты вакытында СССР чырында Ералаш дигән. Ералаш. Ул бит безнең Түрки татар сүзе аралаш деген, яғни смесь, аралаш, ералаш деп. Ол біздің кімдір түрки қардашларымыз тұтына, міне ол татар тілінен түгіл, ол түрки тілілерінен мәселен. Жәмәғат мен аптырап тұрам, орыс халқы Қазанны білен ғыл соғышып тұрды, Қазан ханлығы білен. Қазан ханлығын соғышқан шақта алдан да неше йыллар элек, неше йыл дәуірендә Мәскәүдә, Мәскәү патшасында, яғни цар, аның янында 800-ме 900 мұрзалар тұрған, татар мұрзалары. Анда инде татар деген ол арасында Ноғай да инде татар деп атағанлар. Чөнки мен Гагауз жерінде болғаным, анда Ноғай татарлары деп Менә монда тордылар дип. Ноғай татарлары дигәннәр, тагы нинди татарлар, төрле татарлар дип атаганнар аларны. Хатта шул инде сәүдәгәрләр ул сәүдә иткәннәр, Афанасий Никитин дә хатта анын ул инде мин әйтәсем килә, Афанасий Никитин ул сәүдәгәр, аны хакында менә гел күрсәтәләр кино менә телевизордан. Шунда Мин аны карамадым, чөнки мин ышанмыйм ул татар булганмы, я бер түрк кешесеме булды янында, аны да күрсәтмиләрдер дип уйлап мин карамадым. Ул, мәсәлән, ислам динен кабул иткән минемчә, чөнки аның язмаларында Аллаһ Тәгаләне искә алып, бисмиллаһи рахман рахим дип, ва имя Аллаһы дип, нәрсә-нәрсә дип язган ул шунда. Ислам дин кабул иткәч уңай гына булган йөрергә, анарга, сәяхәт кылырга уңай булган. Сәяхәт кылырга. Аны яшерен безгә. Яшерен. Менә мин гел тырышам икенче тагы бер сүз табырга да, өченче синоним дип атыйлар, шуны кулланырга аңласыннар дип. Менә ул хатта күп татарлар мусулман булгач аларны урыс сәүдәгәрләре, ягъни купец инде урысча, алар хәммәсе алып шунда бергә йөрткәннәр, чөнки кайда барып чыкса, кайсы шәһәргә, анда мусулманнар, төрки халыклар, шул Урта Азияда мәсәлән, инде хәзер урта дигәргә ярамый аны, инде Үзәк Азия дип атарга кирәк, центральный, ягъни урысча. Анда инде аларга күбрәк ышаныч күбрәк татарларга, мусулманнарга, бигрәк тә шул мусулманга. Татар бит бездә православ та булды, хәзер дә бар. Шуңа күрә аларга күбрәк ышаныч, шуңа күрә мин укыдым аны. Хатта һәр ушы менә уйышкан төркем, менә төрки халык кайдан дип атыйлар? Төркемнән ди, төркем, ягъни группа. Шуннан киткән ди ул. Төркемдә менә шушы сәүдәгәрләр төркемендә инде берничә мусулман булган. Урыслар анда идәрә итсә дә,
қараван башы урыс болса да, я менә шулда Урта Үзәк Азияга барганда, хатта алар кайсы вакытта минемчә мусулман да, бигрәк тә шул татар инде караван башы булып йөргән, чөнки анда аларга инде ышаныч күбрәк булган мусулман булгач, икенчедән инде алар тыгыз